китаплар чыгарганда миңа ярдәм иттеләр бик күп химаячеләр. Һәм дә әзрәк кенә мин тәнәфес алдым. Мин әйтәм, бу китапларны чыгардым, миңа ярдәм иттеләр. Мин әйтәм, һәрвакыт ярдәм бит һәрвакыт булып тормый, ул даими булмый. Шуннан шундый мин Казан утларында укыдым. Күк капусы ачылса дигән мәкаләләрне укып бардым. Авторым хәзер кызганычка каршы авторча кына булып китте, бераз исегездәдер. Солтан Шәмсинең күк капусы ачылса дигән язмасын даими рәвештә укып бардым. Анда шундый елда менә Аллаһ Тәгалә тагын кешеләргә амнистия бирелүе мөмкин дигән җөмлә бик күңелемә ошады. Туктале, мин әйтәм, мин үземнең зур амбар дәфтәремне күтәреп карадым. Туктале, шушы көндә мин берәр нәрсә, шу көннәрдә берәр нәрсә язалды микән дип. Шуннан шаккатым аптырадым. Бу язма минем Казан утларында язылып чыкты. Мин Казан утларына бирдем. Мин шушындый юллар язганмын. Терәү таянычым булган ауга. Аллаһ миңа яне сынау куйган. Әлиф таягына таянырга вакыт кылым. Сире изге Коръән, үзең, улың, илең илә өйрән. Менә шушы шигырьне язганмын. Шушы шигыремне язгачтан, әлхәмдүлилләх, шушында безнең менә шундый мөгъҗизалар, менә шушы мәдрәсәне, шушы ак мәчет күңелебезгә ак нурлар юллады. Әлхәмдүлилләх. Менә без туймасына икәү килгән идек. Беребез генә калды, ләкин иншалла алдагы елларда да Туймасы шәһәреннән дә монда шәкертләр булыр дип уйлыйм. Шушы мәдрәсәнең шушы сыйныфына төшкәч, шушы юлына килеп төшкәч, күңелне шундый нур, ак нур биләп ала. Мин монда килеп җиттем. Кайта башлагачтан, кайтасы килми. Неужели хәзер без моннан чыгып китәбез? Рәхмәт. Менә Әсфия абыстайга дәйме, шушы коллективка, ак мәчет коллективына, шул хәдәре нурны йоткан. Шуна менә кич белән җәй көне Коръән укыйбыз. Коръән укыйбыз, монда Коръән хәдисләр тора. Мин Коръәнне әлхәмдүлилләх даими рәвештә укымасам, кеше түгел, мин тора алмыйм Коръәнсыз.